Быйыл оңаш көп болды. Жиі бітіре тұрған түгіл. Алла. Қайсыңыз баранда алығыз әлі. Оппа. Davani. Al kızım. Bu narsa? Kaya. Qabaq ol kızım. Qabaq. Qabaq. Qara әлі сен мұны нешік зор болып өскен бейт. Оба. Біз гіне көтері алмайбыз мұны. Олам. Алмаз келәлі. Келәлі бізге бұл шәлі көтеріп болмайбыз мұны бұл qabaqны. Қаралы бұл ғаламәтіні. Ипләп. Яфрақлары бігірек матыр келіш қалсын. Aba! Rızık bulsun Rabbim. Ay. Kızım, қаралы мұның мінден матыр Кешер. Менім исімім Кешер. Тілесең бұлай пішір. Тілесең ашқа тура. Мені ашаған баланың ғұмыры ұзан болан. Әлі қызым, Кешер бек файдалы нәрсе. Кешер ашасаң, дәу өсерсің балам. Ереме? Әйді. Кеттік. Опа. Бәлі бет. Мен бұлам кәбісті, өзім яшкел түсті, көлмәгім қатлы, өзім бейікті татлы, ашларға да түшәм мен, бәлішті де пішәм мен. Шуңа көре балалар, әр күн күтіп алалар. Опа! Айылым, әйді кеттік. Келелі, ал кірегеліге. Менің исімім Суған. Мен Хиндістанда туған. Мені бикте мақтилар, майдалы деп атилар. Салатқа да турилар, турағанда жылыйлар.
Рас ашыйсан да ашыйсан. Әллә тагы бәби алып кайтырга җыенасыңмы? Бэби? Бәби, бәби. Аңладыңмы? Может быть. Ой, алып кайтыгыз балалар. Алып кайтыгыз. Һәр бала үз бәхете белән туа ул. Инде бит менә булары үсеп тә җитте. Без дә карашырбыз, ярдәм итәрбез, шулай бит, әтисе. Шулай. Аллаһ бирсә. Әни, мин дә карашам. Менә Ай. Монда бит әле нянькалар күбәеп китте. Аллаһка шөкер, Аллаһка шөкер. Тукта кыз әле, тукта. Кая соң безнең кияү балакай? Без бит аны менә монда караш китеп бастырга дип алып килгән идек түгелме соң? Көлмә кешедән колагың ишегән, җитте сиңа. Әти, нәрсәсең ул карашкы? Карашкым улым, ул пугала. Пугала. Нәрсәсең ул пугала карашкы? Ул нәрсәгә? Менә аны бакчага җиләк җимешләрне, каргалар, чыпчыклар ашап чукып бетермәсеннәр өчен дип куркытыр өчен бастырып куялар. Менә шулай тирәләр дә басып торалар. Кая соң әле? Безнең Гөлназлар кая? Гөлназ, сез кайда? Әни, нишлик? Йөрмәгез сәнә бу киемнәрегез белән. Alma дисәң дә алалар. Ал дисәң дә алалар. Аны бик ярата безнең аналар. Бик ярата. Так. Балалар, тотыгыз әле. Әтей, безгә дә бераз утырып ял итеп алырга ярый торгандыр бит инде. Инде матур, кояшлы җәйге көн. Мондый җылы көннәрнең кадерен белеп калырга кирәк. Менә шушындый җылы көннәр инде алар хәзер бик сирәк кенә калдылар. Hey! Кияү балакай! Кил монда әйдә. Сиңа да бераз ял итеп алсам була торгандыр. Кил әйдә, кил. Шулай ул. Кияү булулары ай җиңел түгел. Үзеңнән чыгып әйтәсеңме, абый? Ансы да бар. Улым, син бүген телеңне тыясыңмы ул, юкмы? Бетте. Менә шулай. Беләсезме, без хәзер нишлибез? Без хәзер абышмак кичәсе үткәрәбез. Әйдәгез. Менә булай итеп. Һәрбер кеше үзенең белгән табышмагын әйтә. Ә башкалар җавап бирә. Интересно. Бик кызык. Артык ерак китмәс өчен бу табышмакларны үзебезнең бакчабызда үскән җиләк-җимеш яшелчәләр турында гына әйтәчәкбез. Шулаймы? Килешәсезме? Килешәбез. Беренче табышмакны үзем әйтәм. Бәләкәй генә сары карт, кигән киеме 9 кат. Нәрсә була? Сдаемся. Юк. Уйламыйча гына бирелмиләр бездә. Кабатлап әйтәм. Тыңлагыз. Бәләкәй генә сары карт, кигән киеме 9 кат. Лук. Дөрес. Әмма хәзер дәванигездән генә башка гына шуның татарчасын да әйтсәгез.
Sizge bir aşko bula. Суған. Dürüst. Emine hazır tavuşmak mı? Deven iyigiz etsin indi. Aytem. Nişlev etmezke aytem canım. Tugarek. Ay tugel. Sarı. May tugel. Kıyırığı var. Tışkan tugel. Oyla kız, oyla. Bik. Jengel ol. Kamil sinde oyla. Bildim. Nasıl? Kişir. Çünkü kişirinin başında kıyrağı var. Nişeginde kişi bak. Kişer tuğarak mı ne ya? Yel Ben bir tane ızın şadıp zeridiriyim. İyi. Gerek biter. Qarala, onu bilse etigine bile. Ya eytel etiye. Bizge şu hatlı kızığa. Haklısın. Koyan bileyim indim inanı. Ay en iyigiz etse de eyteyinde tavuşmak mı? Eytinden iyisi nerse bula. Eytinde. Eytinden. Oyla kız, oyla. Oyla kız. Oylamışığına başığızını işletmişığına bik dizgine bilesigiz kilemine yok. Oyla kız, eytigiz, oyla. Çok ani ey. Я енді девани. Birilesiz mi? Birilebiz. Birle biz en iyisi. Yoksa. Mene. O da yeri yapka şalkan. Hazır özüm aytem. Tınlağız. Terezesi yok. İşigi yok. İşi tulu halık. Abi sen etmesini anı bilesin. Koyan bileyim indim ilanı. Sen bana özün kişkine vakitte öğretken edin. Kişkine vakitte iletkenler elle kaşan tılıp ettiğin de olayını. Oylağız oylaydı. Kara verse olur iken o. Білем, мен білем. Ana, Kamil bilem dey. Ne sağ ol? Қияр. Evet maladis. Ben şuna işin siyah kıyar. Hazır benim şirat. Tanlağız. Uze şor kebek. Eşe kan kebek. Deme bal kebek. Karbız. Sizin de barağızda karbız aşarga yarata turgan kişiler jıyılgansız iken. Abi. Ev. Bizning baqshada o'sishi yashil shalar turundagini tog'ishmoqlar aytirgan edik, сөйләшкән edek. So'ng? Bizning baqshada qarboz o'smish. Kim eytelana singa bizning baqshada karbız üsmi deyip. Biz aytamiz. Yok, mana jimi g'izali ko'zlaringizni. Barag'izda jim dema. Ati jim ko'zingni. Jimdim. Kamil, ko'zingni jim. Atsin, depsin. Hazır mana shu baqshada karbız o'sib chiqsin. Aşağız. Mana. Estağfurullah. Var hele. Akşayansın, aknayan. Үткәннәрне кабатлау. Повторение пройденного. Бакча, Сад, огород, табигать, природа, уңыш, урожай, кабак, тыква, кура, малина, кишер, морковь. файдалы, Полезный. кәбестә, Капуста, суган, лук, бәби, ребенок, бәлки, может быть, карашкы, пугало, кием, одежда, эшли, работает, алма, яблоко, яшелчәләр, овощи,
Табышмак. Загадка. Уйлагыз. Думайте. Шалкан. Репка. Кыяр. Огурец. Карбыз. Арбуз.